Казаннан Мәликә Шаһитова барыбызның да ярдәменә мохтаҗ. 6 яшьлек кызның сулыш алу белән проблема килеп чыккан. Тыны кысыла. Сабый мөстәкыйль рәвештә көненә 5 минут кына сулый ала. Калган вакытта махсус аппарат кулланалар. Куллану материаллары бетеп килә, ашыгыч рәвештә 500 мең сумга якын акча җыярга кирәк. Әнисе Мәликәне бик сабыр кыз дип саный. Тугач та сабыйның сулыш алу мөмкинлеге шикле булган. Беренче көннәрендә үк ул хастаханәгә дәваланырга кергән, анда 5 ел вакытын үткәргән. Кызымның төп диагнозы пневмофиброз. ДЦПны безгә 2019 елда церебраль паралич, сөйләмдәге тоткарлыклар диагнозын куйдылар. 5 ел тернәкләнү курсы узды. Балага хәзер 6 яшь. Кыз ниһаять өйдә яши. Яраткан шөгыле әнисе һәм сеңлесе белән курчак уйнау. Мәликә яшәгән бүлмәсеннән чыга алмый, ул көненә 5 минут кына үзе сулый ала. Бала махсус аппарат ярдәмендә сулыш ала. 2021 елда иганәчеләр ярдәмендә кызга кирәкле сулыш алу аппаратлары һәм материаллар сатып алынды. Шулай ук быел волонтерлардан башка яңа җайланмалар бирүләрен сорыйбыз. Дәвалану өчен кирәкле материаллар инде бетеп килә. Киләсе елда Мәликәгә сулыш алу материаллары өчен 500 мең сумга якын акча җыярга кирәк. Гаилә өчен бу сумма күп. Без сезнең белән бергәләп ярдәм итә алабыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Моның өчен 55-42 номерына «Дети» сүзе белән СМС җибәрергә кирәк. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадио компания һәм Русфон сайтларында. Шулпан Амири, Ия Кислицына, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.